Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Ризык кыйммәтләнде. Шул укучыларның ата-аналары туклану бәяләренең кыйммәтләнүенә канәгать түгел. Сәбәбе нидә? Юеш киемдә өйгә кайтырга туры килә. Кояшкай балалар бакчасында тәрбияләнүчеләрнең әти-әниләре киенү шишенү бүлмәсендәге идәннәр, стеналар һәм шкафлар су белән тулган дип зарлана. Чаллы юлларында 16 кеше һәлак булган һәм йөзләгән кеше зыян күргән. ЮХИДИ хезмәткәрләре 2020 елга йомгак ясадылар. Татарстанда яшәүче тагын 92 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 17 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 14 гыйнварга Татарстан буенча барлыгы 14541 авыру очрагы теркәлгән. Аларның 11114 терелгән, 32се узган тәүлектә. Теманы дәвам итеп, Чаллыда коронавирустан вакцинацияны тагын 2 шәһәр шифаханәсендә ясый башлаячаклар. Булар 3-нче һәм 4-нче шифаханәләр. Бу хакта шәһәр сәламәтлек саклау идарәсендә хәбәр иттеләр. Исегезгә төшерәбез, хәзер прививканы 6-нчы һәм 7-нче санлы шифаханәләр базасында гына ясатырга була. Калганнарында әлегә башлангыч исемлекләр төзелә. Вакцинаны 18 яше тулган теләгәне һәркем ясата ала. Моның өчен алдан яшәү урыны буенча поликлиникага контакт мәгълүматларын калдырып язылырга кирәк. Шәһәргә Спутник V препаратының зур партиясе кайтканнан соң коронавирустан күпләп вакцинация ясауга керешәчәкләр. Әлегә Чаллыга 310 доза препарат килгән. Һава шартлары начараю сәбәпле Татарстан юлларында автобуслар һәм йөк транспорты хәрәкәтенә чикләүләр кертелә дип хәбәр итә Татарстан буенча ЮХИДИ идарәсе. Синоптиклар фаразлары буенча 14 һәм 15 гыйнварда республикада һава торышы начарая, кар, буран, җил секундына 16 метрга кадәр көчәячәк, юлларда бозлавык һәм кар көртләре барлыкка килергә мөмкин. Моңа бәйле рәвештә бүгеннән шәһәрара автобуслар хәрәкәтенә һәм йөк транспортына да чикләүләр кертелде. Дәүләт автоинспекциясе йөртүчеләргә торак пунктлардан читкә чыкмаска киңәш итә. Юлда штаттан тыш хәлләр килеп чыккан очракта 8843 533 38 88 телефоны буенча ярдәм сорап мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Яңа елда коммуналь хезмәтләргә бәяләр кискен арту белән бер рәттән мәктәп туклануы да кыйммәтләнде. Бәйрәмнәрдән соң ук белем бирү учреждениеләрендә иртәнге ашларның бәясе 4%-ка артты. Укучыларның әти-әниләре бәяләр үсешен ни белән бәйле булуын аңламый. Проблема белән хәбәрчебез танышты. Социаль шелтерләрдә бер укучының әнисе мәктәптә туклану бәясе артуга борчылып пост куйган, комментарийларда фикер алышулар башланган. Кемдер бу хәлнең кисәтүсез булуына гаҗәпләнгән, икенчеләре кайсы мәгариф учреждениесендә һәм бәянең ни дәрәҗәдә артуы турында кызыксынган. Безнең төшерү төркеме ни өчен бәяләр артуын ачыклар өчен әлеге мәктәпләрнең берсенә юл тотты. Увеличение расценки стоимости питания, школьного питания произошло, отталкиваясь от решения исполнительного комитета 30 декабря. Классные руководители всю эту информацию донесли до родителей. Туклану кыйммәтләнә бара, сыйфаты үзгәрми дип белдерә укучыларның ата-аналары. Башкарма комитетта безгә мәктәпләрдә иртәнге ашның күпме торачагын һәм ни өчен бәяләр артуын аңлаттылар. С 11 января текущего года увеличилась стоимость питания учеников в школах. Так, родители учащихся с 1 по 11 классы будут оплачивать на 2 рубля 40 копеек больше, то есть стоимость завтрака станет 62 рубля 10 копеек. С учетом инфляции рост стоимости питания на 2021 год составил 4%. Туклану бәясе турыдан-туры азык-төлек хакларына бәйле. Сатып алуга чыгымнар күбрәк булган саен балалар өчен иртәнге ашлар кыйммәткәрәк төшә. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәмметов, Айдар Мусин, Яңалыклар. Кояшкай балалар бакчасына тәрбияләнүчеләрнең әти-әниләре ярдәм сорый. Аларның балалары эскәмияләрдә басып киенергә мәҗбүр. Балалар бакчасының киенү шишенү бүлмәсендәге идәннәр, стеналар һәм шкафлар су белән тулган. Тулырак алдагы материалда. Бу фотоларны ата-аналар 2020 елның мартында ясаган, үтеп кергән су шкафларның агачын бүрттергән, балаларның киемнәре юеш. Бу кадрлар 1-2 көн элек ясалган, анда да шундый ук хәл күзәтелә. Стеналар урыны белән кубып төшкән, бөтен җирдә су. Бу кыенлыклардан тазиклар һәм чүпрәкләр ярдәмендә котылырга тулы килә. Информация от заведующей такая, что она как бы вопросом занимается. Как бы с ее слов она говорит, что вот мы жалуемся, там куда-то обращаемся. Даже были мысли за свой счет как бы это делать, потому что ну там нереально за свой счет, это кровля, это такие вложения, это не просто там окна поставить или там что-то сделать. Мы не потянем, родители не потянут этого.
Biz bolalar бакчасы үшін 5000 сум төлейбіз, не үшін олар бізге нормаль шартлар тудыра алмай деп аптырый ата-аналар. Бұл сұрауны біз балалар бакчасы администрациясына да бердік, әмма біздің белән сөйләшүдән бош тарттылар. Шәһәр башкарма комитетында аңлатуларынча, әлеге проблема оларга билгеле һәм чаралар күреләчәк. Әлеге 12 бала гадәттән тыш хәлне бетергәнче башка төркемнәргә бүленгән. В настоящее время подана заявка в Управление контроля качества жилищно-коммунальных и транспортных услуг для определения объемов работы и сметной стоимости. Ремонт кровли планируется выполнить в весенний период после определения источника финансирования. Әмма ата-аналарны бу канәгатьләндерми, әлеге төркем бөер авырулары булган балалар, аларны тәрбиячеләре аерым һәм аларга махсус туклану каралган. Хәзер нәниләр бакчага ничек йөрәячәген әти-әниләр күз алдына да китерә алмый. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Атнаның иң авариялы көне дүшәмбе, икенче урында сишәмбе, өченчедә җомга тора. Иң куркынычсыз көн ул якшәмбе булып чыкты. Шулай ук бүлегендә матбугат конференциясе узды. Ада ведомствоның 2020 елдагы эшенә йомгак ясалды. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. 2020 елда Шолда зыян күрүчеләр белән 491 юл транспорт һәлакәте булган, 16 кеше һәлак булган, 595 кеше төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. 2019 ел белән чагыштырганда зыян күрүчеләр белән булган хәрәкәтләр саны киметү күзәтелә, ләкин шул ук вакытта һәлак булучылар саны 5 кешегә арткан. Бу хакта бүген матбугат конференциясе барышында Шоллы ЮХИДИ башлыгы Радик Адиков сөйләде. Первое – это столкновение. У нас таких ДТП произошло 226, что составляет почти 46%, при которых 7 человек погибло, 312 ранено. Второе – это наезды на пешеходов. Произошло 174 ДТП. 2020 елда җәяүлеләр тарафыннан юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузу аркасында 67 юл транспорт һәлакәте булган, аларда 4 кеше һәлак булган һәм 63 кеше зыян күргән. 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 91 юл транспорт һәлакәте булган. Бәхеткә һәлак булучылар юк. Шулның баш автоинспекторы билгеләп үткәнчә, юл транспорт һәлакәтләре урыныннан качып киткән машина йөртүчеләр белән, шулай ук спиртлы эчемлекләр эчеп руль артына утыручылар белән эш алып барыла. В конце прошлого года у нас заработал чат в телеграм-канале, когда гражданские лица неравнодушные, я считаю, что законопослушные, информацию дают, и благодаря им мы вовремя задерживаем, предотвращаем какую-то трагедию. Шәһәрдә автомобильләр саны ел сайын арта бара. Хәзерге вакытта ЮХИДИдә 210 меңгә машина исәптә тора. 2020 ел нәтиҗәләре буенча шәһәрдә юл транспорт һәлакәтләре күп булган 13 урын бар. Шуңа бәйле рәвештә Яршоллыда быел халыкара дуслыгы һәм тынычлык проспекты киселешендәге буҗра чишелешен проектлауга керешәчәкләр. Чөнки бу участок иң куркыныч участокларның берсе булып санала. Шулай ук быел Шамил Усманов урамындагы Хәсән Туфан проспектыннан алып халыкара дуслыгына кадәр участокны ремонтлау планлаштырылуы билгеле булды. Замелекес Оръягы бистәсендәге Госев урамы буенча Тукай районының аэродром урамына кадәрге участокның юлны реконструкцияләү күздә тотыла. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә очрашта соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10. Болгарская ведунья – дипломированный специалист. Высокоэффективный старинный заговор от пагубных пристрастий по фото. Приворот, возврат любимых людей. Благодарность после результата. Запись по телефону в Челнах 21 65 06.